MTV. Сәлем достар, эфирда музыкаль қоймақ хит парады һәм мен Дамир Зинатуллин. Жайлары дәвам итә. Жай гадәттә кич утырулар, кичке уеннар, кызлар заты белән бәйле. Романтика кыскасы. Без бүген артистларыбызның беренче романтик очрашулары турында сөйләшербез. Бу мизгилләр ничә яшьтә булган? Кем әле дә моны сагынып искә ала? Кем бер дә свиданияларга йөрмәгән? Бу сорауларга җавап эзләгән арада артистларның бу атнадагы позицияларын билгеләрбез. Достым, уңайлырак утыр. Без башлыйбыз. Бу атнаның премьерасы Айгөл Рахимовдан. Айгөлнең әле бер кайчанда беренче свиданиясе булмаган. Чөнки яшь чакта мәктәп, бию, музыка түгәрәкләре булса, үсә төшкәч концерт, студия, фитнес-зал һәм башкасы. Аңлыйсыздыр, кызның очрашуларга йөрергә вакыты юк. Шакырулар булмаган түгел, алар хәзер дә күп. Ләкин Айгөл һаман вакыт таба алмый. Егетләр, сезгә әйтәм, Айгөлне яхшырак чакырыгыз. Бәлки беренче свиданиясе нәкъ сезнең белән булыр. Юлыңда ут булып янармы? Теләгән кадерле яшәргә мин эзләп тә алар табармы? Ашыгып юлларга чыкканда каршыда киртәләр булмасын. Болайда яшибез очмакта ни теләп алар кыласын. Шыққанда қаршыда киртәләр болмасын. Болайда яшибез очмакта ни теләп дұғалар қыласын. Сагышлар тиз баса сығыласа, бергәләп шикләшеп узарбыз. Ялгышып абынып егылсам, булышып кулларны каршыда киртәләр булмасын. Болайда яшибез очмакта ни теләп дұғалар кыласын. Ашыгып юлларга чыкканда каршыда киртәләр булмасын. Болайда яшибез очмакта ни теләп дұғалар кыласын. Бәхеттә, шатлыкта, исәнлектә яшәргә язсын. Яшәү яман күреп, бәхет яман күреп яшәргә язсын сезгә. Уйласак барысы җитәрлек, кайгылар буталып йөрмәсен. Бергәләп яшәү зур бәхет, өстәлдә шәмдәләр сүнмәсен. Шыққанда қаршыда киртәләр булмасын. Болайда яшибез очмакта ни теләп дұғалар кыласын. Ашыгып юлларга чыкканда каршыда киртәләр булмасын. Болайда яшибез очмакта
14-нче урында Рамил Галимҗанов. Галимҗанов озак уйлап тормыйча сөйләп җибәрде. Хәзер бик алай хәтерләп тә бетермим. Беренче романтик очрашулар тормыш иптәшем белән булгандыр. Гадәттә танышулар, очрашулар җәй көне клубта була иде. Рамил артыгын сөйләп тормады. Иләнгән кеше булуын искәртеп, тыныч кына саубуллашты. Рамилнең тормыш иптәшенә сәлам әйтеп, Галимҗановка 14-нче урынны тапшырабыз. Исәннәрмесез? Бергәләшеп җырлап утырыйк. Ялгышлар була, юллар гел бырма, тигез акмый һәр чакта елга. Сукмактан узам, юлларда тузан, сыкрап елы йөрәк шул заман. Үзмичә булмый, көннәр сыналмый, сынауларсыз бу тормыш бармый. Һәр көннең тәмен, дөньяның ямен, аңлап ныграк, ял яшимен. Йырак аралар, һәрбер яралар, түзәлмәс бит яшәргеләр. Күзләрдән китмей, сүзләрем җитмей, йөрәккәем нишләргә белмей. Түзмичә булмый, көннәр сыналмый, сынауларсыз бу тормыш бармый. Һәр көннең тәмен, дөньяның ямен, аңлап ныграк, ял яшимен. Сукмаклар буйла, урамнар урап, узып барам яшьлекне уйлап. Урамнар тыптым, йөрәгем күккөн, елгаларда уйлыйдыр дулкын. Түзмичә булмый, көннәр сыналмый, сынауларсыз бу тормыш бармый. Һәр көннең тәмен, дөньяның ямен, аңлап ныграк, ял яшимен. Түзмичә булмый, көннәр сыналмый, сынауларсыз бу тормыш бармый. Һәр көннең тәмен, дөньяның ямен, аңлап ныграк, ял яшимен. Аңлап ныграк, ял яшимен, ял яшәрбез. Эльмира Нагыймова 19 яшына хәтле бернинди романтик очрашуларга йөрмәгән. Уку өстенрәк булган. Беренче тапкыр Руслан Кериммуддинов аны үзенең концертына чакыра. Эльмира беренче очрашудан соң түземсезлек белән икенчесен көтә. Һәм Руслан тагын чакыра. Ахырын сөйләп тормыйм, үзегез дә беләсез. Нәрсәсе белән истә калды дип сорагач, Руслан үзенең концертында җырлатты дип килеп куйды Эльмира. 13нче урын иясе Эльмира Нагыймова безгә уфтанмыйк, зарланмыйк тормыштан дип җырлар.
Turmuşның bir şулы şağını da taşlamasın bizni sabırlıq Жеңіп шығардай көшілер болсын Еңні басқан шақта ауырлық Матур дүнияларыны көмекі біз Yok бары керекместей зарларға Turmuş yolları кең ашыла Мақсатлары барларға Уфтанмайық, зарланмайық Turmuşdan zarlanırğa yoqdır Səbəbi ömür qısqa Bugün yaşələ Toxtalğançı səğəti Qadirlərgə ғәзиз күшіңні Qaplamасын үлән yolыңны Ғөмірлер бары мезгілігіне Бүгін берсін барлық жылыңны Игзак Юнусовлар романтик очрашуларга зур игътибар бирмәгәннәр һәм бирмиләр. Ләкин мин көткән җавапны ишетергә туры килде. Алмаз шулай бер кыз белән танышып, дуслашып кайткан да, икенче көнне ул кыз Айдарны урамда күреп кочаклап алган. Айдар аптырап: "Нишлисез? Мин сезне белмим" дигәч, теге кыз бик нык үпкәләгән. Игзаклар тормышында ни булмас? 12нче урын. Кил инде кил җыры белән Юнусовлар. Şəşəklər üzəm, yollarına düzəm Jəyəm sənə şəşək bəyləmən Тик син генә юк шул, йөрәгемдә ут шул Кайчан җитәр күңел бәйрәмен Кил инде, иркәм Мин сине һаман да көтәм Сөю бит ул җаным мәңгелек Яшик җирдә кадерен беләм Kil indi irkəm Min seni haman da kütəm Söyüb bit ol canım məngələk Yaşık jirdə qədərin bilək Yollar, җитәкләшеп куллар Йыллар белән йыллар арасы Ник һаман килмисең, хәлемне белмисең Тирәнәя йөрәк ярасы Кил инде, иркәм Мин сине һаман да көтәм Сөю бит ул җаным мәңгелек Яшик җирдә кадерен беләм Күп яшь кызларның мәхәббәте Ленар Яшин беренче романтик очрашуга 5нче сыйныфта йөри башлаган. Ышатып йөргән кызны чакырган да бергә парк буенча йөргәннәр. Кечкенә генә чәчәк бәйләме дә бүләк иткән Ленар. Ә хәзер исә очрашуларга йөреп тормыйм. Кызларны өйгә генә алып кайтам дип белдерде җырчы. Романтик очрашуларга вакыты калмаган егетнең студия ясый бит. Ләкин шулай да күзләре яна дип Ленар сезгә җырлавын дәвам итә кызлар. Shop
Селеп ята, инде сағыңа Хам йокысы қаша, үлеп ярата Сіңнен күнде шаша, бүләйттің қанатлап шулар білән іша Арағызда болыр да олар хам әлбәттә жиләр Бірге болсағыз ғана, махаббәтіге жеңәр Олар ауыр сүзләр, аларның көбісі ялған Шанығыздар бірігізге генә язмыш ерек Сайламаған, Аның күзләре яна, булганда янарында Ул битери біздай синең жылы кышакларында Аның күзләре яна, һәм кирәк түгел берни Бары сакла сабыйыңны бәхет ике бирми Жәй, каникул вакыты, клубта биюләр, беренче мәхәббәт, һәрберебезнең андый чаклары булгандыр. Җырчы Шәшкәне 9нчы сыйныфны бетергәч, авылда кич утырудан соң беренче тапкыр затканнар. Шәшкә өчен бу кич бик яхшы истә калган. Егет капка төбенә хәтле затып барды да, аннан капка төбендә бер сүз дә эндәшмичә, күзгә дә карамыйча бер-беребездән оялып утырдык. Минем өчен әлеге кич якты хәтирә булып кына истә калды дип белдерде җырчы. Шәшкә, иң яхшы көн дигән җырың бар. Бәлки сиңа әлеге вакыйганы күзаллап, иң яхшы кич җырын иҗат итергәдер. Кичәгеләр хәтирәсе өрде таңда Моңзары да, шатлыгы да барысы артта Юксынмыйм киткән ярларын, үткән көннәрен Язмыш алда әзерләгән иң зур бүләген Иң яхшы көн әле алда Барысы да хыял үтә Юл якырда баяк булып Уфукларда Ничек кенә әйләндермә түгәрәк дөнья Югалтсаң да сиңа дигән кирегә кайта Бер яктан батса да кояш һичшиксез ышан Безнең таңнар сызлы батар Икенче яктан иң яхшы көн Әле алда Барысы да хыял үтә Юл якырда баяк булып Уфукларда Шикәлләрегез Казан Татар радиосы Татар радиосы Татар радиосы Татар радиосы Татар музыкаль телевидениесе. Таныш йөзләр, якты төсләр, бөтен татар эстрадасы. Һәрбер телевизорда, ТВ кабель шелтәрләрендә һәм TMTV online.ru сайтында. TMTV, бөтен татар эстрадасы. Халыкара татар җыры эстрада фестивале 8нче тапкыр Мәскәүдә. Иң-иңнәр бер сәхнәдә. Зур гала-концерт 11 ноябрь Дәүләт Кремль сарае. Хит-парадыбызның иң романтик резиденты Айдар Галимов. Айдар абыйның беренче романтик очрашуы студент вакытында булган. Ул үзенең бик каты дулкынланганын гына искә төшерде. Кыз яшь Галимовның йөрәген шибәрлеге һәм акыллы булуы белән әсир иткән. Егет исә беренче очрашудан соң тулай торак тәрәзәләр астында баянда серенадалар башкарып, күршеләрнең ачуын китергән. Айдар абыйның йөрәгенә үтеп кергән кыз
Зилә ханым булып чыкты. Инде 30 ел тирәсе алар бергә бәхетле гаилә булып яшиләр. Яшәп калыйк җыры белән Айдар Галимов. Құдай бізіні сынаса да, язмышы бізіні қиынаса да, сағышы қайылы қоймабыз. Біз беті жерге яшар үшін, яшынларда яшнар үшін, жырлар үшін туғаныбыз. Яшар шақта яшап қалайық, әр минуттан илһам алайық, өмірлер беті біргінен. Узған ғұмыр йылларының, узған ғұмыр юлларының қадірлерін білгін. Яшар шақта яшап қалайық, әр минуттан илһам алайық, ғұмырлар беті біргін. Узған ғұмыр йылларының, узған ғұмыр юлларының қадірлерін білгін. Язмышыларға қаршы барайық, байғыларға башны салмайық, бирішімейші жилләрге. Шат елымайық хәл білішік, шатлықыны ұртақ бөлішік, ең бәхітлі күнләрді. Яшар шақта яшап қалайық, әр минуттан илһам алайық, өмірлер беті біргін. 8-нче урында безне Илдар Әхмәтов каршыла. Илдар шын авыл малайы буларак романтик очрашуларга йөрмәдек ди. Илдарның зурдан кубып, матур киенеп, барыр урынны алдан сайлап баш катырганы булмаган. Телибез икән кинога барабыз, паркта йөрибез, тау шуабыз, күңел кая тели шунда юл тота идек. Илдар беренче романтик очрашуны хәтерләми, ә менә тормыш иптәше Ландыш белән бергә булган урыннарны истә калдырган. Ландыш минем кебек пунктуаль, сынга калу гадәте юк диде саташуларын мәллә дип җырлаучы Илдар Әхмәтов. Йокыларга жыйынсам да, юрганымны ябынып, юк шул инде йоклап булмый, ятам сине сагынып. Юк шул инде йоклап булмый, ятам сине сагынып. Нишләдем мин саташуларым әллә? Икебезгә җиткән юрган, икебезгә җиткән юрган, җитми бер үземә дә. Нишләдем мин саташуларым әллә? Икебезгә җиткән юрган, икебезгә җиткән юрган, җитми бер үземә дә. Җиденче урында бу атнада Эльмира Сөләйманова белән Рамил Галимҗанов урнашкан. Рамил турында инде сөйләп уздым. Ә Эльмирага килгәндә беренче романтик очрашуларга ул яңадан кайтыр идем дип белдерде. Анда бары тик шын эмоциялар, дулкынлану, каушау. Сөләйманова бу эмоцияларны яңадан кичерергә әзер. Кем белән һәм кая романтик очрашуга барганын сөйләп тормаса да, шунысы факт. Сөләйманова әлеге мизгелләрне йөрәк түрендә саклый килә. Рамил Галимҗанов һәм Эльмира Сөләйманова. Димәк, мин яшим синдә. Күзләрем
Nişkelerden nişke kıllar Yarattu mığlarım Canımda tınlale Kullarımda Küzlerinde Yüreğimde Bilmedim yeşilsinde Kullarımda Küzlerinde Yüreğimde Bilmedim yeşilsinde Гадәттә блондинкаларга романтик очрашуларга сынга калу, дулкынлану, мәхәббәттән баш китүләр хас. Ә менә Ландыш блондинка булса да киресенчә, алай капшап утыру оялуы турында искә төшермәде. Матур киенә идем дә, тыныч кына очрашуга бара идем. Шулай итеп, Ландыш романтик очрашуга йөргән дә, хәзер әлеге романтик очрашуга чакырган егет белән 3 бала тәрбияли. Егетләр һәм кызлар, мөнәсәбәтләрегезгә җитди карарга тырышыгыз дигән теләктә Ландышка 6нчы урынны тапшырабыз. Ришат Фазли Әхмәтовның беренче романтик очрашулары оялу, кулга-кул тотынулар белән бәйле. Студент елларында Ришат ошатып йөргән кызны очрашуга чакырган. Ул чакта каушап, нәрсә сөйләгәнен дә хәтерләмәдем ди егет. Инде чакырган урында күрешкәч, тынычланырмы дип уйлаган Ришат тагын да катырак дулкынлана башлаган. Ә очрашуны егет кино кадрлары итеп кенә хәтерли. Ришат, борчылма, мин дә синең кебек идем. Yarada güldüren, yılatıp da ölgüren. Eğlene dünya eğlene, bizni de eğlendiren. Eğlene dünya eğlene, tutup taptına kalmasın. Eğlenip birinin tügül, eğlendire salmasın. Eğlene dünya eğlene, tuttapkına kalmasın. Eğlene öplerini tügül, eğlendirip
To'xtatqana qolmasın Eylenip berini tügül Eğlendirip salmasın Eğlene dünya eğlene To'xtatqana qolmasın Eğlenip berini tügül Eğlendirip salmasın Очрашудан кайтып керә белмәүче Радик бүген 4нче урында каршы ала. Ул моны яшерми, хәтта горурлана да. Шулай бер кыз белән очрашырга сөйләшеп, урынын билгеләгәннәр, ә Радик сөйләшү турында онытып очрашуга килмәгән. Теге кыз 1 сәгать көткән, аннары гына Радикка "Мин киттем" дип SMS язган. Айрат Сафинга килгәндә ул киресенчә, сөйләшенгән урынга сынга калмыйча, кызлар белән вакытында күрешә торган булган. Егетләр бу атнада 4нче урында. Җиткән яра, бүген бездә гөрләп туй бара. Матур өстәлләр корылган, дус туганнар җыела. Бер-беренә серле күзләре, нурдай балкый йөзләре, күңелләрен җилкене дәрә, әше сүзләре. Үстимәсен пары мәңге бергә булсыннар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гашыклар, вәгъдә биреп балдар киеп канатланып очтылар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гашыклар, вәгъдә биреп балдар киеп канатланып очтылар. Сөзім қай барады? Сұққан едім бір чибәркі сізлерге. Мәхәббәтнең шәшәгатуы, йолдызларның балкуы, ике йөрәк парчалана, иртәме таңнар атуы. Бер-беренә серле күзләре, нурдай балкый йөзләре, күңелләренә җилкендерә, әше сүзләре. Үстимәсен бар мәңге бергә булсыннар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гашыклар, вәгъдә биреп балдар киеп канатланып очтылар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гашыклар, вәгъдә биреп балдар киеп канатланып очтылар. Иркә романтик очрашулар дигәч, балалар бакчасын искә төшерде. Җырчы председатель малае белән балалар бакчасыннан бергә кача торган булган. Кулга-кул тотынышып, тәрбиячеләр күрмәгәндә чыгып тая идек дип белдерде Иркә. Мәктәпкә кергәчтә берничә тапкыр качкаладык. Качуларның да төп сәбәбен әйтеп узды. Иркәнең әбисе мәктәп янында гына яшәгән. Ул балаларга тәмнешкәләр бирә торган булган. Романтик очрашу булганмы, юкмы, без моны белмибез. Әлеге егет Иркә белән узак укымыйча башка җиргә күчеп киткән. Җырчы аның кая һәм нишләгәнен белми. Ләкин әлеге егетне күрәсе иде дип бүлеште Иркә. Председатель малае, әгәр дә син безне карыйсың икән, Иркә белән элемтәгә чык. Кешеләр бит үз язмышын таба, бәхет тудырырга кавышып. Бәхеткәме әллә әрнүләргә дучар булдык инде табышып. Син дә яшәгәнсең яратмыйча, мин дә яшәгәнмен сөймичә. Китәр идек микән бу дөньядан, мәхәббәт барлыгын белмичә. Без бергә дә инде була алмабыз, аерымда була алмабыз. Яраланган ике ак кош булып, язмыш ярларында калганбыз. Яратмаган белән яшәү газап, үкенечле үткән һәр көнем. Парлы яшәүләрдә тыялмаган, бәхетләрдә яшим мин бүген. Син дә яшәгәнсең яратмыйча, мин дә яшәгәнмен сөймичә.
Бу атнада икенче урын Рамил Аймединовта. Рамилнең беренче романтик очрашулары мәктәп елларында 5-нче сыйныфта булган. Ул елларны җырчы бик яхшы хәтерли. Кыз Рамилә исемле булган. Рамилә белән Рамил вокал түгәрәгенә йөреп мәхәббәт дуэтлары да башкарганнар. Бүгенге көндә аралашмыйлар, ләкин бу кыз турында егет якты хатирәләрен саклап килә. Рамил Аймединов сезнең экраннарда. Казанкулар! Инде күптән нигәдер уйларымнан чыкмыйсың. Айда көндез югалып, төннәрен бакыйсың. Бар йолдызлар көнләшә синең матурлыгыңа. Нурларыңа үрелсәң, ник качасың булырга. Дигәлесең белмисеңдер, мин яшьләрдән түгелмен. Барыбер ялап алырмын йөрәгем бергә. Ай җаным күкләрдә, төнге күкләрдә. Ай җаным үземә, бу син үземә. Бергә дуслар җырлыйбыз, алкышлар! Ой нурлары сихерле, санаусыз серләре. Ятмасыңа эләксәм, хай кытылу икеле. Алмаз Мирзаянов бүгенге хит-парадыбызның икеләтә рекордсмены. Резидентлар арасында бары тик ул гына 6 яшендә беренче романтик очрашуга барган. Күрше кызын капка төбендә көтеп, аның белән кич утырганнар. Кулга-кул тотынышып аралашканны Алмаз романтик очрашу дип уйламагандыр да күрәсең. Ә инде чын романтик очрашу мәктәптә укыганда каникул вакытында булган. Авыл малайын очрашуга шәһәр кызы чакырган. Алмазны шунда беренче тапкыр үпкәннәр дә әле. Ә моны инде ничек онытасың? Алмаз Мирзаяновка беренче урынны бирәбез һәм шын күңелдән котлыйбыз. Әфәрин дустым. Әни, миш кыймагы пешер әле. Ярар, улым. Телефонlarınızı alıp kuyuz baytıp güne göre bulmayı biten bir нәрсә көрмейсіз. Sözün şanala şuğanığız var mı? Hayır. Paketқа pişen tutulup şuğanığız var mı? Yok. Şuğasınız kile mi? Hayır. Gittik eyde. Яратып яшәсәң, гомер матур уза. Сөенеп каршылык таңнарны. Уфтанып яшәсәң, йөрәк кенә туза. Чәчләргә шал кертә зарлары. Дөньяны яратып, туган дип җан атып. Гомер ул бик кыска, онытмыйк. Ярларны елатмыйк, иркәләп юатып. Дусларны, дөньяны яратып. Дөньяны яратып, туган дип җан атып. Гомер ул бик кыска, онытмыйк. Ярларны елатмыйк, иркәләп юатып. Дусларны, дөньяны яратып. Бәхетле булырга, сөенеп яшәргә, Худайның сырык без дуасын. Ялгызлыктан көеп, язмышка киенеп, ялгызың яшәргә язмасын. Дөньяны яратып, туган дип җан атып. Гомер ул бик кыска, онытмыйк. Ярларны елатмыйк, иркәләп юатып. Дусларны, дөньяны яратып. Дуслар, шулай итеп, бу атнада музыкаль кайма хит парадында нәтиҗәләр ясалды. Артистларның урыннары билгеләнде, беренче романтик очрашулар искә алынды. Шуны әйтәсе килә, тормышның тәмен туеп, шатланып яшәгез, дуслар. Мин Дамир Зинатуллин сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз. Пока-пока.